Сәлам кызлар, малайлар. Каникулларыгыз ничек үтә? Мин сезне гадәттәгечә тылсымлы, могҗизалы әкиятләр иленә чакырам. Уңайлы итеп утырыгыз. Бүгенге әкиятебез тылсымлы китмән турында булачак. Уйгыр халык әкияте ул. Әкиятебезне башлыйбыз. Булган бер патшаның ике игезәк улы. Алар бик иркә булганнар ди. Эш эшләми, михнәт күрмичә генә үсеп җиткәннәр булар. Зур егетләр булганнар. Шулай уллары көннәрдән бер көнне ашамый башлаганнар. Әти кеше бик борчылган, патшалыгындагы бөтен табибларны чакырган. Ләкин моның файдасы булмаган, ашыйсы китерә торган тава да, дару да таба алмаганнар. Шуннан соң егетләр әтиләреннән рөхсәт сорап, дару эзләргә чыгып киткәннәр. Бара торгач, буларның каршысына китмән тоткан карт очраган. Бабай, ашыйсы китерә торган дару турында ишеткәнең юкмы? Андый даруны табып була. Әмма хәзер минем сөйләргә вакытым юк. Бүген үк китмән белән җирне сукалап, орлык чәчмәсәм, игенем булмас, дигән ул. Әгәр миңа бераз булышсагыз, аннары иркенләп аңлатырмын, диде ул. Шулай дигәндә, егетләренә китмәнне калдырып, үзе өенә дә кайтып киткән. Падишаһның иркә уллары тирләп пешеп, көне буе кырда эшләгәннәр. Чөнки даруның кайда икәнлеген бик тә беләселәре килгән. Карт өенә кайтканда хатыны казан тутырып пулау пешерергә кушкан. Кич җиткәч, бабай малайларны өенә чакырган, табын янына утырткан. Егетләр дару турында сорарга да онытып, тизрәк пулауга ябышканнар. Һәм күз ачып йомганчы казанны ялтыратып та куйганнар. Ашап туйгач, егетләрнең берсе бабайдан сораган: "Бу пулауга ашыйсы китерә торган нинди дару салдыгыз?" дип сораган ул. Әйтсәм әйтим инде, бу пулауга бер нинди тылсымлы әйбер дә салмадым. Басудагы китмәнем тылсымлы минем, диде ул. Һәм падишаһның иркә уллары бер-берсенә карап елмайганнар. Һәм дару эзләрдән ваз кичеп, өйләренә кайтып киткәннәр. Бабайның тылсымы нәрсәдә икәнен аңладыгызмы? Андый тылсым ияләре әкияттә генә булмый бит, дуслар. Һәрберебез бераз тылсым иясе була ала. Ышанмыйсызмы? Шын инде менә әкияттә кебек. Мәсәлән, уйлап карагыз әле. Берничә айда бийек йортлар салып куялар. Бу тылсым түгелме ни? Яисә шау чәчәккә күмелгән бакча үстереп куялар. Бу бит тылсым. Чынлап әйтәм, тылсымчылар гына шундый тәмле тортлар пешерә ала. Телеңне йотырсың. Эшен яратып башкарган, ялкауланмаган кеше дә тылсымчы була ала. Эшләгәч, билгеле ашыйсы килә һәм барлык ризыклар тәмле була. Сез дә әти-әниләрегезгә булышыгыз, ялкаланмагыз. Мин сезнең белән бүгенгә сау булашам. Сау булыгыз.